Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Кыргый кабаннар шәһәргә күченгән, ни өчен урман хайванын шәһәр җәлеп итә. Тоғаннар, тау, спорт элементлары. 27-нче комплекста безнең Ишегалды республика программасы кысаларында заманча балалар майданчыгы барлыкка киләчәк. Бердәм дәүләт имтиханнары башланды. Бүген 1-нче сыйныф укучылары химия буенча белемнәрен тикшерде. Жолда автомат су сибу системалары урнаштырылган, алар төнлә һәм иртәнге сәгатьләрдә эшлим. Шуңа да газоннар яңгыр булмаса да яшел булып кала. Бүген белгечләр журналистларга системаларның ничек эшләвен күрсәттеләр. Элек белгечләргә газоннарга суны кул белән сибәргә, су ташучы машиналарны җәлеп итәргә туры килә иде. Хәзер эшне автомат су сибу системасы башкара. Мәсәлән, ул Шишкин бульварында урнаштырылган, 22 секторга бүленгән. На каждом секторе установлено примерно 15 сплинкеров. Каждый сплинкер разбрызгивает в радиусе 3-4 метров. Каждая секция работает по полчаса. Автополив включается ориентировочно где-то в 10 вечера и работает до 7:30 утра. Әгәр көндез су сипсәң, эсседә бигрәк тә су тамчылары призма булып хезмәт итәчәк. Бу газонны яндырырга китерергә мөмкин. Азатлык мәйданында шундый ук автомат су сибу системасы бар. Яшь Ленинчылар бульварында аны урнаштыру буенча эш тәмамланган. Хәзер эшләтеп җибәрү көйләү бара. Дүшәмбе көнне ул эшли башлаячак. Шунысын да әйтергә кирәк, яңгыр вакытында үсмерлекләр дымны табигый рәвештә алалар. Дождь не работает, стоит датчик дождя. Если прошел дождь, там стоят специальные мембраны, впитывающие влагу. Датчик считывает и перекрывает систему. Бу җайда Җиңү паркында да шундый ук автомат су сибу системасы урнаштырылыр дип планлаштырыла. Ә киләсе елда ул Гренада паркында һәм Тукай яр буенда, Мәчет һәм Фонтан районында пәйда булачак. Эшләүче автомат су сибу системаларына килгәндә, белгечләр аларны 2 атнага бер тапкыр тикшерә. Әлегә барысы да үздеклексез эшли. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Кыргый кабаннар шәһәргә күченгән, аларның шәһәр эчендә барлыкка килүе сирәк күренеш түгел. Алар белән очрашулар даими булып тора ди шаһитләр. Менә хәзер дә Зәб бистәсендә берничә көн кыргый кабан йөри. Ни өчен урман хайванын шәһәр җәлеп итә? Толырак Айзилә Шаймөхәммәтова материалында. Кыргый хайваннар белән видео язма шундук социаль челтәрләрдә таралды. Кабан дуңгызы Табеев һәм Саначин яр буйларында күреп алалар. Гулял внизу, мы сидели, и там были шорохи, ломал ветки, вот, и мы его увидели первый раз. Он уже ходит примерно 2 дня, он средний примерно, но я считаю, что он не очень дикий по виду. Ну, он молоденький был, ну, где-то вот такой, мелкий еще, не совсем большой, черненький такой, красивенький, но не дикий. Как будто спокойный прямо. Мин кабаннардан куркам, менә җиләкләргә җөргәндә, менә козылган, шул кабан дуңгызлары козылган җирдән мин тизрәк китәргә идем. Балаларны да тирәгә якын китермим. Кабан инде куркыныч җанлыгында әлбәттә. Кыргый хайваннар кеше өчен куркыныч тудыра дип билгеләп үтә балалар экологик, биологик үзәге җитәкчесе. Владимир Товма сүзләренчә, кабан дуңгызлары тынычлык сөюче хайваннар, әмма куркыныч сизсәләр һөҗүм итәргә дә мөмкин. Если же видите, что животное ведет себя агрессивно, то лучше спрятаться за дерево, возможно, если это возможно, на дерево. Или же есть такой способ предохранения, ну, то есть в первые несколько секунд, это распахнуть куртку, то есть увеличить свою площадь, как будто побольше становиться. Или же поднять руку, взять кепку, поднять в руку над собой, чтобы повыше казаться. Әгәр дә хайван тешләсә, яраны шундук чистартып алырга кирәк һәм тиз арада медицина учреждениесенә ярдәм сорап мөрәҗәгать итәргә кирәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тоғаннар тау спорт элементлары 27-нче комплекста заманча балалар майданчыгы барлыкка киләчәк. Кешеләр безнең Ишегалды республика программасы кысаларында алып барыла. 27-дә 10 һәм 27-дә 12 йортлары Ишегалдында бордюр ташы урнаштырылган һәм булачак тротуар урынына ком җәелгән. Шулар нинди үзгәрешләр көтә? Бу хакта тулырак Айзилә Шаймөхәммәтова сюжетында. Нурия Җәләлиева оныгы белән бергә көн сайын 27-нче комплекс ишек алдында йөри. Аның сүзләренчә, алар яңа балалар мәйданчыгын бик көтә. Иске уен элементлары күптән инде яраксыз хәлгә килгән. Балаларга уйнарга
Йомшак кумнар, матур насадип әйтим сыренде. Качелләр, шунда лабиринтлар куярлар деп ойлайбыз, горкалар. Нравится детская площадка. Почему тебе нравится? Потому что там есть горки, и еще качели, и коробка, и поэтому. Ләкин 27-нче комплекста яшәүчеләр балалар мәйданчыгы гына түгел, өстәмә тротуарлар һәм эскамияләр дә барлыкка килүен көтә. Рады ремонту, пускай благоустраивают дворы, но самые волнительные вот эти вот тротуары. Здесь тротуаров нету вдоль вот этого проспекта Гайсика Камала. Нету тротуара, идешь, едешь с коляской по колдобинам. Скамейки поставят, все, наверное, детей больше будет здесь играть. Отсюда, с того дома. Нет, наверное, и там рядом тоже делают. Очень рады, конечно же. Детям будет где погулять. Мы очень довольны будем, очень рады, когда будет все готово. Надеюсь, что ненадолго затянется, лето впереди, чтобы было детям пораньше сделано. Татарстан шәһәрләрен үстерү институтында хәбәр итүләренчә 27-10 һәм 27-12 ишек алдында эшләр 17 майда башланган. Әлегә алар 8%-ка гына үтәлгән. Төп эш әле алда. Сейчас идет демонтаж старых покрытий, уже выполнена одна из площадок для установки детского оборудования. Предстоит установка новых опор освещения детского и спортивного комплексов. Также будут отремонтированы тротуары к детской площадке. 27-нче комплекс ишек алдындагы эшләрне июль ахырында тәмамларга планлаштыралар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бердәм дәүләт имтиханнары башланды. Бүген имтиханны тапшыруның беренче көне. 11-нче сыйныф укучылары химия буенча белемнәрен тикшерә. Укучылар әйтүенчә, алар бик борчыла. Тулырак алдагы материалда. Бүген 2605 имтихан кабул итү пункты үз ишекләрен ачты. 300-гә якын 11-нче сыйныф укучысы химия буенча белемнәрен тикшерде. Алар арасында Вера Кубинская да бар. Аның сүзләренчә, ул табиб булырга планлаштыра. Шуңа күрә имтиханнарга 2 ел дәвамында әзерләнә. Всю ночь тоже вечером готовились, повторяли. Ну, хоть волнение есть, но все равно уверена, что напишу хорошо. Укучыларның дулкынлануы бар, әмма үз көчебезгә тулысынча ышанабыз ди чыгарылыш сыйныф укучылары. Аларның күбесе Вера кебек медицина вузларына керергә планлаштыра. Шуңа күрә алар өчен химия имтиханы мәҗбүри. Полностью спокойно, верю в свои силы. До этого был легкий мандраж. Сердце сильно билось, но сейчас все хорошо. Очень помогает поддержка родителей. Меня мама все утро поддерживала, и поэтому я спокойна. Все боимся, но сдадим, все хорошо. На пересдачу мы не пойдем, честное слово. Аудиторияда укучыларга үзләре белән шоколад, бер шешә су, кара гели каләмнәр алырга рөхсәт ителә. Химия буенча имтихан тапшырганда балалар үзләре белән калькулятор да алып килә ала. Когда пишут в кабинете 2 организатора, в аудитории находятся, которые проводят инструктаж, которые делают привязку дополнительных бланков, если очень много пишет ребенок. Также следят за порядком, следят за тем, что не было никаких лишних вещей, никаких лишних движений, которые не соответствуют написанию экзамена. Химиядан тыш бүген Чаллы мәктәпләрендә география һәм әдәбият буенча имтиханнар узды. Киләсе атнада мәктәпне тәмамлаучыларга 2 мәҗбүри фән рус теле һәм математика буенча белемнәрен тикшерергә туры киләчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. До конца месяца комплексное обследование проктолога за 1590 рублей. Лечение геморроя без боли, без операции за 1 сеанс. Альфа-клиник. Телефон 200-222. 200-222. Порадуйте ребенка ко Дню защиты детей. В магазине «Подарки от Совушки» грандиозная распродажа. Скидка 20% на все. Развивающие игрушки, настольные игры, канцтовары, куклы, сувениры и все для летнего активного отдыха. «Подарки от Совушки». Сидоровка, магистральная 16.